Әссәләмү аләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ, мөхтәрәм дин кардәшләрем! Әлбәттә, Рамазан ае изге айларыбыздан санала. Олуг айларыбыздан санала, Аллаһ Раббыбыз тарафыннан безгә бирелгән бер бүләк ае. Шөкрана ае, изгелек кыла торган, изгелек кыла торган, игелекле гамәлләр эшли торган аебыз. Шушы айда һәрбер гамәл өчен, һәрбер кечкенә генә әҗер-сәваплы гамәл өчен дә Аллаһ Раббыбыз 700 һәм аннан да күбрәк әҗер-сәваплар вәгъдә кыла. Шушы аебыз, газиз дин кардәшләрем, ул санаулы гына көн. Бу көннәрне заяга үткәрмәсәк иде. Шушы көннәребезне иртә сәхәрдән алып, кичке ахшамга кадәр генә түгел, көн дәвамында, төн дәвамында җәмәгать изгелектә, игелектә булу кирәк. Әлбәттә, адәм баласы сәхәрен ашаганнан соң, сәхәрен ашаганнан соң, иртәнге намазларын башкарганнан соң, Коръән укыса, Коръән укыса, зикерләр кылса, тәсбихләр укыса, тәсбихләр тартса, Аллаһ Тәгалә иншалла аның сәвапларын да насыйп кылыр. Илә намазларын башкарганда да, өстәмә нәфел гыйбадәтләребезне дә җәмәгать онытмаска кирәк. Нәфел гыйбадәтләрен дә үтибез икән, сөннәт гамәлләребезне дә кабылдырмыйбыз икән, иншалла Аллаһ Тәгалә әҗерләрен дә, сәвапларын да насыйп кылачак. Ә инде газиз дин кардәшләрем, беләбез, Хәтта ураза тоткан бәндәнең йокысы да гыйбадәт, диде пигамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлам. Йокыбыз да, газиз дин кардәшләрем, изге аебыз да гыйбадәт. Ләкин моны уйларга кирәк, мин сәхәрне ашыйм да, ахшамга кадәр йоклыйм һәм көнемне шулай үткәрәм, бу гыйбадәт икән дип уйларга кирәкми. Ә инде көндезләрен ничектер ятып бераз Йоклап алсак, әгәр дә инде җиңелрәк булыр, ураза тотып бетерергә, ахшамга кадәр җитәргә җиңелрәк булыр дип, бераз гына йоклап алсак та, шушы йокыбыз да, җәмәгать, безгә гыйбадәт булып санала. Шуңа күрә шушы аебызны күбрәк гыйбадәттә, гамәлдә, изгелектә үткәрсәк иде. Кичләребез җиткәчтән соң, ифтарларыбызны кылып, намазларыбызны укып һәм, әлбәттә, ястү гыйбадәтләребездә мәчетләргә җыелып, әгәр дә инде тәравих намазларын, әлхәмдүлилләһ, 20 рәкәгать тәравих гыйбадәтләрен башкарабыз икән, Аллаһ Раббыбыз, иншә Аллаһ, шушы изгелекләребезнең дә, кылган гамәлләребезнең, гыйбадәтләребезнең әҗерләрен, сәвапларын да насыйп кылыр. Нур өстенә нур булыр, иншә Аллаһ, зикерләр кылсак, гыйбадәт кылсак, гамәл кылсак, Кичләрен тәһәҗҗүд намазларына торып, тәһәҗҗүдләребезне башкарсак, иншә Алла, Аллаһ Раббыбыз, элекке кылган гөнаһларыбызны Аллаһ Раббыбыз гафулардан әйләр һәм игелекле, изге эшләребезне арттырыр, иншә Алла. Әссәләмү галәйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.